Алдагы бәйрәм иртәсе югары Терешка авылына юллана. Бүген үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Наилә Сабир кызы Зайнетдинова каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып тормыш иптәше Рафаил Сабирович, кызы Гөлнара, кияве Ришат, оныклары Гөлназ һәм Риналь котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1952 елның 16 гыйнварында Иске Кулатка районы Карамалы авылында гомер кичерүче 8 балалы гаиләдә беренче бала булып, якты дөньяга безнең якын кешебез туган. Үзеннән соң туган 6 сеңлесе, бер энесенә ул зур таяныч була. Кечкенә чактан ук тырыш, эш сөючән булып үсә. Хәзердә аның тик торган вакыты да юк. Алар әтиебез белән бергә бакчалары тулы яшелчә, чәчкәләр үстерәләр, кош-корт асрыйлар. Әле безгә дә ярдәм итәргә өлгерәләр. Безнең әниебез гомерен сату, сәүдә тармагына багышлады. Ул бу өлкәдә дистәләгән еллар хезмәт итте. 1977 елны аны язмыш әтиебез белән очраштыра һәм кавыштыра. Һәм алар югары Терешка авылында матур гаилә корып яши башлыйлар. 1978 елда кызлары Гөлнара, 82 елда уллары Радик туа. Хәзер инде без үз гаиләләребезне корып яшибез. Кадерле тормыш иптәшем, сиңа мәхәббәт хакында сөйләүләре соң дисеңдер, соң түгел. Мин сине аеруча олы хөрмәт белән яратам. Матур юбилееңдә Алладан тигез гомер сорыйм икебезгә. Шушылай балалар бәхетенә куанып, әле тагын озак еллар яшигәле. Рәхмәт сиңа матур гомерем, тулы өем өчен. Зур бүләкне көтәм бер Ходайдан, бирсен иде аны ул сиңа. Озын гомер, саулык, сәламәтлек юлдаш булсын иде юлыңда. Тигезлектән бер ук айырмасын, хөрмәтемнең уты сүнмәсен. Яшәү дәверендә кайгы хәсрәт бер ук Аллам ялгыш бирмәсен. Бала бәхете, балам мәрхәмәте тормышыңны зинһар бизәсен. Тынычлыкта яшәү насыйп булсын, авырлыклар йөрәк сизмәсен. Әни дигәч, мин башка тагын нинди әниләр була ала икән дип күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки син, әнкәй, бар аналар идеалы. Балаларыңны ярата беләсең, оныкларыңны балаларыңнан да көчлерәк сөя беләсең. Иртәме, көнме, төнме, кирәк булса син очып җитәсең. Тормышта синең киңәшләреңнән башка мин яши дә алмам төсле. Ә синең хәер-фатихаларың миңа хәтта тирән суарга мөмкинлек бирә сыман. Шул кадәр сине яратабыз, сөеклебез. Кадерлебез, тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы һәм эшкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт, әни. Сине чын күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Ходай саулык, сәламәтлектән аермасын. Бәрәкәтле, озын гомер насыйп итсен. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Парлы канат кагып, әткәй белән, балалар һәм онык-оныкчалар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен, сызламасын аяк кулларың, ширне белмә, кайгы хәсрәт күрмә, япь-яшь булып калсын юлларың. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Наилә Сабировна, юбилей бәйрәмегез мөбарәк булсын. Бала оныкларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Бәхетле булыгыз. Синең туган көнең, бераз әйләнгән дил башыңда.
Сынап шушы dünya мәшәкатен Очрашабыз бергә бик сирәк Хәлләр ничек диеп сораганчы бер